Эфирда Яшел Үзән телекомпаниясе һәм Кабат мин Радик Гатаулин сезгә исәнмесез дип эндәшәм. Атна дәвамында шәһәр һәм районда күп вакыйгалар булды. Кайберләре турында хәзер коллегаларым белән тулырак итеп сөйләрбез. Көн кадагында сулыклар. Яшел Үзән районында вакытлы коткару посты эшли башлады. Бик кирәкле чара. Республика территориясендә оештырылган 10 коткару постының берсе бездә. Төп максаты су объектларында кешеләрнең иминлеген тәэмин итү. Яшел Үзәндә вакытлы постны елга 2 тапкыр, язын һәм көзен оештыралар. Нептун 11 һава мендәрендә һичшиксез коткаручылар өчен кирәкле техника. Онда алар патрульлек тәйтә, профилактик эшләрне дә үткәрә һәм балыкчыларны да коткара. Биредә кирәкле бөтен җиһазлар да бар. По оснащению у нас лодка оснащена спас-жилетами на каждого человека. Вместимость судна 11 человек. Есть у нас гидрокостюмы сухого типа для спасения, если даже человек провалился. Мы одеваем их. Также у нас веревки для вытаскивания людей. Все необходимое, в принципе, у нас все есть. Сергей Чирков коткаручы булып 27 ел эшли. Соңгы 6 елда Яшел Үзәндәге вакытлы поста кизү тора. Сулыкларда төрле хәлләр даими булып тора ди. Не так давно, год-два, наверное, назад, мы 2 ел элек мотоциклларда 2 кеше төшеп китте. Без аларны чыгардык. Исән калдылар, коткардык. Без астына элеккәннәрне коткарырга бу инде ашыгыч очрак. Көндәлек режимда коткаручыларның төп функцияләре акваторияләрне патрульләү һәм профилактик эш уздыру. Якын көннәрдә суднадагы һава мендәрләрендәге төркемнәр балыкчылар тупланган урыннар буенча рейдка китә. Аларны кисәтә, язгы бозга чыкканга протокол да төзи. С завтрашнего дня будем проводить мониторинг акватории рек Волги и Свияга. Идел һәм Зөя елгалары акваториясенә мониторинг үткәрәчәкбез. Аеруча куркыныч участокларны ачыклаячакбыз. Балыкчыларны куркыныч турында кисәтәчәкбез. Су чыккан урыннар аз түгел. Өстәвенә, мондый җылы кояшлы көндә аларның саны арта бара. В ходе мониторинга, то, что вот мы сюда шли, до Зеленодольска от Казани, появились промоины. Идел елгасы аша М7 автотрассасы өстендәге күпер янында, шулай ук Шүрәши районында да бозда балык тотучылар күп. Вот, допустим, сказать, если по посту, который находится в городе Зеленодольск. Яшел Үзәндәге вакытлы пост турында сөйләсәк, монда иң куркыныч участоклар Зөя култыгы. Ондагы без балыкчылар өчен куркыныч урын. Бөтен республикада шундый күренеш. Шуңа да вакытлы коткару постлары бу вазгыятькә бик кирәк. Республика буенча хәзерге вакытта 10 шундый вакытлы пост оештырыла. Коткаручылар тәүлек буе елгалар без катламыннан тулысынча азат ителгәнчегә кадәр кизү торачак. Әлфия Мөхәммәтшина, Резда Юсупова, Яшел Үзән хәбәрләре. Беренче лицейда районыбызда инженер һөнәрләренең абруен күтәрергә багышланган түгәрәк өстәл утырышы узды. Очрашу поездның генераль директоры Радик Хәсәнов инициативасы. Ул Яшел Үзәнне мәктәп, колледж, югары уку йорты предприятие системасына кайтаруның мөһимлегенә басым ясый. Тулырак алдагы видеозмада. Значимость профессии инженера, она была, есть, она остается. Мәктәп, колледж, югары уку йорты предприятие белән бирүнең нәкъ менә шундый чылбыры укучыларга инженер һөнәрендә үз урыннарын табарга ярдәм итә. Районда инженер һөнәрләренең абруен күтәрү темасының инициаторы Сергой исемендәге завод директоры Радик Хәсәнов ул Яшел Үзәнне инженер белгечлекләрен өзлексез укыту системасына кайтаруның мөһимлегенә басым ясый. ЗМК очень хороший пример. Механика күллияте безнең хезмәттәшлекнең бик яхшы үрнәге. Киләчәккә билет бик әһәмиятле һәм мин монда хезмәттәшләрем белән без сезнең беренче ярдәмчеләрегез. Чараны Яшел Үзән мәгълүмат үзәге оештырды. Киләчәккә билет инженерларны үстерәбез. Мәктәптән алып предприятиегә кадәр шундый исемдәге проект ел башыннан телевидениедә Зеленодольская правда газетасында һәм шәһәрнең барлык интернет майданчыкларында бара. Какова миссия редакции? Редакциянең миссиясе нинди? Махсус проект ярдәмендә яшьләр арасында һөнәрнең абруен күтәрергә, Яшел Үзән системаларын мәктәп, колледж, югары уку йорты предприятияне кире кайтаруның мөһимлегенә игътибар итәргә телибез. Ата-аналардан алып укучыларга кадәр төрле яшьтәге шәһәр халкының хәбәрдарлыгын арттырырга. Беренче лицей укучылары инде креатив эшләнмәләрне проектлы һәм гамәлгә ашыра, тагын 3нче гимназия белән бергә Татарстан буенча топ 20 мәктәп исемлегенә керә.
Я разработала новую раму для квадрокоптера и представила ее перед экспертами. Данный квадрокоптер предназначен для исследования шахт, и в данный момент мы ведем разработки этой рамы. В этом году я стала победителем в конкурсе «Большие вызовы». Я создала устройство для очистки газа. В этом мне помогала моя наставница из университета КГУ. Проектны район башкарма комитеты, җирле предприятиеләр, мәктәпләр һәм күллиятләр директорлары шулай ук Мәскәүдән онлайн элемтә буенча Россиянең журналистлар берлеге хуплады. Здесь вот 7-е, 15-е, 18-е, 10-е, 9-е. Монда татар гимназиясе 7-нче, 15, 18, 10-нчы, 9-нчы мәктәпләр Васильева һәм Карпов исемендәгесе иң зурысы 2600 бала укый. Инженерлар барыбызга да, районыбызга да кирәк. Коллегалар, рәхмәт бу идеяны булдырганыгыз һәм без сезнең белән бер көймәдә булганыгыз өчен. Шара йомгаклары буенча 1 елга эш планы эшләнеләр, шулай ук мәктәп укучыларының техник иҗат буенча киләчәккә билет тикшеренү эшләре һәм проектлары бәйгесен уздыру турында нигезләмә раслана. Айгөл Гатауллина, Людмила Денисова, Александр Федоров, Яшел Үзән хәбәрләре. Идел тернекләндерү үзәгендә Триумф полиграфия остаханәсе дип исемләнгән укыту курсы тамамланды. Олеся Лежнина тәрбиясендәгеләр менталь яктан тайпылышлар булганнар, профессиональ рәвештә календарьлар, брошюралар, брелоклар, блокнотлар ясый, дизайннан алып ламинированиягә кадәр. Бу эш үзенчәлекле кешеләр өчен нәрсәсе белән кыйммәтле икәне алдагы сюжетта. Так, защищаем. Все правильно? Да. Сюда. Так, и молодец. Умничка, показала даже действие. Идел тернекләндерү үзәгендәге Триумф полиграфия остаханәсе менталь тайпылышлары булган кешеләрне адаптацияләү процессында мөстәкыйль һәм бик мөһим бүлекчә, ә барысы да гади материалларны бастырудан башлана. Мы сами нуждались в такой услуге, как распечатка. Үзебез әзерлеккә мохтаҗ идек. Дидактик материалны бастыру һәм моңа балаларны җәлеп итәсе килә иде. Копия үзәкләрдә торган җиһазлар тормыш ихтыяҗларында ансыз булмый. Балалар биргә бөтен Татарстаннан килә, кемнәр стационар махсуслаштырылган учреждениеләрдән, кемнәр гаиләләрдән, шуңа күрә сәламәтлек дәрәҗәсе төрле. Әмма курс ахырына аларның күнекмәләре хәтта педагогларны да гаҗәпләндерә. Полиграфическая мастерская, они учатся там делать календари, брелки, блокноты. Полиграфия остаханәсендә календарьлар, брелоклар, блокнотлар ясыйлар. Аларга үз куллары белән нәрсәдер ясау ошый. Күзләре яна. Бу календарьләрнең үзләре эшләгәннәренә сокланалар. Ринат Алабуга интернатыннан үзәктә еш була, анда кагаз эшкәртүдә эшли. Монда исә яңа күнекмәләр ала. Занимаемся, ламинируем, делаем календари. Шөгыльләнәбез, тырышабыз, математика биредә әзерлибез, мин әле эшлим дә. Ә монда дәвамчанлык тәрбиялиләре еш килүчеләр яңаларга остаз була, төркем оештырырга, сыйфатлы продукция чыгару процессын җайга салырга булыша. Данил Зубринский Хиделдә 4-нче тапкыр ламинацияләү күнекмәләрен үз эшендә дә куллана. Мне этот курс нравится. Миңа курс ошый, бәяләр ясарга өйрәндем. Бу файдалы, мин аларны эләм дә әле. Иделдә тренировка курсы аша ел сайын 20 кешедән торган 4 төркем уза. 18 яшьтән 50 яшькә кадәр булганнар өчен мондый практика мөстәкыйль киләчәккә искиткеч өлеш кертү. Айгөл Гатауллина, Юлия Озерова, Александр Федоров, Яшел Үзән хәбәрләре. Бокшачылар өчен кызу вакыт, алар өчен бокша сезоны февраль ахырында башлана. Гөлсирә Тимершина, мәсәлән, бай уңыш алу серләрен яхшы белә, чөнки бу эштә тәҗрибәсе зур. Яшелчә һәм җиләк җимеш үстерү кагыйдәләре бик авыр кебек тоелса да, куркарга кирәкми, ди ул. Чөнки бу һәркемнең кулыннан килә торган эш. Барысында яратып башкарырга, яшел үсемлекләргә үз җылылыгыны, мәхәббәтеңне жәлләмәскә кирәк. Мондый игътибар зур уңышның мөһим шарты, дип елмая бакчачы. Апрельгә халык сынамышлары. Бу айда артык жылы булса, май салкын, җилле булыр дип фаразлана. Ай башында яшен яшнәсә, җәй җылы килер һәм шикләүк мулдан булыр. Кайын суы күп акса, җәй яңгырлы килер дип көтелә. 3 апрельдә сулыкларда боз китмәсә, балыкчылар язгы ауны көтмәсен. Ә хәзер синоптиклар мәгълүматы.
Бүгінгі тапшырыбыз тамам. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Зыправдың Тару сайтындағы қызықлы һәм файдалы хәбәрләр белән танышып барга онытмагыз. Кабат очрашуларга кадәр саулашабыз.